Alhamdulillah Rabbil Alamin. Assalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Hurmatli jamoat, assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Agardaki biz Qur'on kitobini ochsak, shu Qur'on ishida Rabbimiz subhanahu va taala 90 martaba hatto ko'brakda sabrlik turida bizga aytadi. Masalan, bir oyat-i karimlarda Alloh taolo bu Baqara surasi 45-oyat shulay deydi: A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rohmanir rohim. واستعينوا بالصبر والصلاة إنها لكبيرة إلا على خاشعين. Тырышыгыз ди, сабырлы булырга. Тырышыгыз ди, намазлы булырга. Чөнки бу ике әйбер алар сезне туры юл белән алып баралар һәм шушы ике әйбер гөнаһлы кешеләр өчен генә авыр, зур дип күренер. Һәм тақва кешеләр, кемнәр Раббыбыз Алланы ярата һәм Раббыбыз Алладан курка, алар шушы ике әйберне алып баралар. Һәм менә 90 мәртәбә Раббыбыз Субханаһу ва Тааля шу сабырлык дигәч, шунда ук Аллаһ Тааля намазын да әйтә. Шунда ук Аллаһ Тааля намазын әйтә, нәрсәдә менә шушы вакытта бик күбегез сорау бирә: Хәзрәт, ничек җан тынычлыгын табыйк? Улыбыз бит анда, улыбыз ватанны сакларга киткән, улыбыз җыена, улыбыз әзерләнә, оныгыбыз, киявебез, ничек җан тынычлыгын, ничек сабырлык, каян, нишләргә дип, менә шунда җәмәгать, Раббыбыз Субханаһу ва Тааля безгә бу фәни дөньяны вакытлыча биргән. Без аны аңлыйбыз. Ләкин Аллаһ Тааля безгә әмерләрен бирде. Нәрсәләрен без бу дөньяда яшәгәндә үтәргә, эшләргә тиешбез. Һәм аның аша, иншааллах, Аллаһ Тааля безнең дуаларыбызны кабул итә, безгә булыша, ярдәм итә һәм йөрәккә дә тынычлык бирә. Шулардан иң беренчесе җәмәгать, иң зурсы, әлбәттә, ул намаз уку. Ул намаз уку. Һәм намазны укыгач, шунда хөрмәтле әниләр, хөрмәтле хатыннар, хөрмәтле кызлар, сез кулларыгызны күтәреп: "Я Раббым, ирем, я Раббым, улым, я Раббым, фуланым исән-сау кайтсын" дип дуа кылыгыз. Чөнки Раббыбыз Субханаһу ва Тааля намаздан соң һәрбер дуаны кабул итә. Кемдер әйтергә мөмкин: "Хәзрәт, ул бит авыр, каян, ничек, нәрсә, башка җиңелрәк юл юк микән?" Менә теге табибка барган шикелле. Әмма менә минем ашказаным авырта, берәр дару бирегез, шуны эчәбез дә шуны белән бөтенесе тазалар дип без үзебезчә уйлыйбыз. Юк, җәмәгать. Аллаһ Тааля бу дөньяны сынау дөньясы итеп биргән һәм Раббыбыз Субханаһу ва Тааля менә ватаныбызга, аның турында безнең әниләребез, әбиләребез: "И балалар, сугыш күрмәгез генә" дип дуа кыла иде безгә. Ләкин менә без шуны күрәбез, җәмәгать, кайчан душман безгә каршы сугыша, кайчан душман безнең ватаныбызга каршы төрле һөҗүмнәрен алып бара. Аллаһ Тааля шунардан сакласын иде. Һәм Аллаһ саклаучы, Аллаһ ярдәм итүче, Аллаһ булышучы. Шуңа күрә без Раббыбыз Алладан сорыйк. Икенче мисал китерәсе килә, кайчан менә сорыйлар: "Хәзрәт, берәр пилюля юкмы? Шуны укыдың да бөтенесе тынычланды, улыбыз кайтты." Ул вакытта җәмәгать менә сабырлык. Һәм сабырлык нәрсә ул? Сабырлык бөтен җирдә. Раббыбыз Субханаһу ва Тааля әгәр дә безгә бу сынауны биргән икән, без аны үтә алабыз. Шунда дуа кылыйк, шунда сорыйк һәм Аллаһ Субханаһу ва Тааля Алла бирсә бирер. Башка сүрәдә күбебез аны яттан беләбез. Ул Вал Аср сүрәсе. Раббыбыз нәрсә ди? Аузу биллаһи минаш шайтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Вал аср иннал инсана лафи хуср илля аллазина аману ва амилус салихати ва тавасsaw bil haqq ва тавасsaw bis sabr. Аллаһ Тааля иң беренчедән Вал Аср дип шушы вакыт белән ант итә. Раббыбыз Аллаһ безгә теге без аны аңлар өчен, ягъни Раббыбыз Субханаһу ва Тааля үзе ант итә. Үзе ант итә. Нәрсә ди? Иннал инсана лафи хуср. Һәрбер кеше кайгы хәсрәттә ди. Һәрбер кеше кайгы хәсрәттә ди. Алла сакласын җәмәгать. Чөнки бу дөньяда без аңлыйбыз, ул фәни дөнья, ул ләгънәт ителгән дөнья. Бу дөньяда гаделлек әз, бу дөньяда шайтан мәл'ун ләгънәтуллаһи алейһи бар. Без бөтенесен аңлыйбыз. Шуңа күрә Аллаһ Тааля да әйтә, бу дөньяда ди һәрбер кеше хәсрәттә ди. Илля, һәм Аллаһ Тааля дәвам итә: илләлләзина аману. Илля мәгәр ди иман китергән бәндәләр. Менә монда Раббыбыз Субханаһу ва Тааля безнең иманнарыбызны тикшерә.
Her birimiz la ilahe illallah Muhammed Rasulullah deb shahodat aytdi. Shuna ko'ra mana bu siz bilgan duolarni o'llaringizga, erigizga da jibarigiz. Allohning rahmati bilan shunda onlarda kul huvallohmi, robbanami, namozmi onlarini o'qisinlar, bilsinlar. Alloh taolo ko'ra ham Alloh taolo onlar bilan butun yerda jamoatul muslimin bo'lishar. Shuna ko'ra mana onlarimiz-da onlarda namozlarini qilib, onlarda o'sha namozdan so'ng duo qilsinlar, Alloh taolodan so'rasinlar. Ya'ni eng birinchi butun kishi hasratda illa magar iymon keltirgan kishilar. Ham Robbimiz davom etaversa-di va amilus solihat. Izgilik qiluvchilar. Hazrat, ala sen bizni eshitmaysingmi? Nindi munda izgilik? Bizda bit mana ulimiz sug'ishga ketgan. Ulimiz vatan saqlaydi, narsa ishlaymiz, jilayim, kuntin jilayim deb ya'nilar bizga murojaat etdi. Shunda Alloh o'zi javob beradi, va amilus solihat. Izgilik qiling. Izgilik qiling. Balki ayya ul og'ir, lekin balki kurshida biror miskin abi yashay. Balki onim duosi qabul. Aydagiz biz kibitga kirganda o'zimizga ipi olganda da onirg'ada azrak bir buxanka ipi olib, o'sha abi yoniga kiritib, nabi mana bu bugun jum'a, senga jum'a kushtanishi bo'lsin deb. Balki onun ey qizim rahmat, qayg'u hasrat ko'rma deb, hatto duo qila bilmasa-da, qayg'u hasrat ko'rma deb ayta turgan so'zlar Alloh taolo qabul etar. Alloh taolo qabul etar. Chunki siz bir narsa umid etmaycha, onlarga izgilik qildingiz. Ham boshqa ko'pmi izgiliklar, hurmatli anilar, hurmatli xotinlar, bizdan bit ko'pmi minglagan kishi ketdi vatanimizni saqlarga. Qaybirlarda hatto ikishar, uchishar bola ketdi jamoat. Qaybirlar bolalar bilan o'zigina holda biz birilib qaraygali. Izgilik ayi o'zimizga da yo Robbim og'ir, lekin shunda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam narsa hatta yilmayuda va huwa sadaqa, ulda sadaqa de yilmayib oling. Shaltiratib hallarini bilishik. Balki yurak tuganlarımızdan da ullarini olib ketganlar ham ular bizning vatanimizni saqlaylar. Onlarga shaltiratib qarali, Xudoga ko'pdan aralashmadik, ni hallar, nechik ulingdan xabar bormi deb shular bilishik jamoat. Shuni bilan bizning ulibizga da ul qayta, bizning inig'imizga da ul qayta. Alloh subhanahu va taolo yordam etar. Shuna ko'ra kun jilayim, jilovdan foyda yo'q. Jilovdan foyda yo'q. Foyda narsadan eng birinchi iymonli bo'laylik. Ikkinchisi narsada Robbimiz Alloh izgilik qilaylik. Ham uchinchisi va tavasaw bil haqq va tavasaw bis sabr. Ham izgilikka, ham sabrlikka chaqiramiz deydi. Demak, mana shu aybirlar namoz qilib, roza tutib, izgilik qilib, shuni bilan Alloh taolo bizning duolarimizni qabul etadi. Chunki bu dunyoni yaratgan Alloh, bu dunyoni yuqqa shig'ira atirgan kim? Alloh. Har narsa Allohning taqdiri bilan bo'ladi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam hadis shariflarida bizga eskatishira, hatto og'och ustida bo'lgan bir yaproqda Allohning amri bo'lmasa, u o'z o'rnidan qo'zg'almasdi. Har narsa Allohning amri bilan. Allohning amri bilan inshaalloh biz duoda bo'laylik. Namozli bo'laylik, ro'zali bo'laylik, izgi amallik qilaylik, amallarni qilaylik, nishlatik, shunda Alloh bersa Robbimiz subhanahu va taolo bizga barakat ulashib berib, ham bizning ullarimiz, bizning yigitlarimiz, bizning iniqlarimiz eson sog' qaytar deb biz duo qilamiz. Robbimiz Alloh barakatda, rahatda, unishda bo'lgan nasib etsin. Hatto aydagiz bilan bizdan da hazratlardan nindi yordam illamagar biz duo qila olamiz. Aydagiz mana shu video ostida siz ullaringizning shu ismlarini yozamiz. Biz ular uchun ayrim masjidlarda duo qilaylik, ular uchun ayrim so'raylik. Inshaalloh balki bizning duolarimizni da Alloh taolo qabul etar. Inshaalloh tinchlik bo'lar. Robbimiz Alloh butun yerlikka barakatan tinchlig'ini bersin. Butun sug'ishlar bitsin ya Robbim.